Ялтызей спорт үзәгендә Татарстан Республикасы Дәүләт ветеринария хезмәте җитәкчеләренең ватанны саклаучылар көне уңаеннан традицион чоң ярышлары узды. Анда республика районнары ветеринария берләшмәсе җитәкчеләре катнашты. Ярышларны ачу тантанасында катнашучыларга зәй җирендә уңышлы стартлар теләделәр. На этих трассах у нас бегают. Бездә спорт, сәламәт яшәү рәвеше, чаңгы спорты бик популяр. Табиблар кешене, ветеринар табиблар исә кешелекне дәвалый. 2020 ел моны исбатлады. Иң мөһиме сәламәтлек. Уңышлы стартлар сезгә диде Разиф Кәримов. Без инде бу ярышны 6нчы ел уздырабыз, төрле районнарда. Ел сайын бер районга барабыз. Нашы 23 февраль бит инде безнең ватанны саклаучылар көне. Шушы көне уңаеннан без үзебезнең район ветеринария җитәкчеләренең башлыкларын җыеп, бик зур ераклыкта булмаган чаңгы ярышы уздырабыз. Аларны бәйрәм белән котлыйбыз. Чаңгычыларга 2 чакрым араны йөгереп узу бурычы торды. Старт бирелүгә җилдә җитез элдергән баш ветеринарларга күздә йөрмәде. Как трасса? 30. Прекрасно. Как погода? 7. Нет, все нормально. Зәй администрациясы шушындай итеп мотор итеп оештырган бу бәйрәмне. Безне шундай итеп мотор итеп кашалдылар. Салкын булуга карамастан кешеләр күп итеп килгәннәр. Бөтен районның, шәһәрнең участниклары бар. Шуңа күрә инде аларга уңышлар телим. Трасса бик әйбәт ясалган, мотор итеп эшләнгән. Уңышлар безгә. Финишка һәр кемнең беренче киләсе килде. 24 номер астында финиш сызыгын Балташ ветеринария хезмәте башлыгы Алмаз Исрафилов узды. Трасса гына түгел, районга бик мотор урынга урнашкан икән. Трасса искиткеч, бик тигез, бик мотор итеп әзерләнгәннәр, оештырганнар. Бик зур рәхмәт оештыручыларга. Икенче урында Кукмарадан Рифат Кәримуллин, өченчедә Узнакайдан Рөстәм Әхмәтшин, чара кысаларында тармакның иң яхшы җитәкчеләре, яңа елга территорияләрне һәм дәүләт ветеринария учреждениеләре биналарын иң яхшы бизәү буенча конкурс җиңүчеләре бүләкләнде. Бәйге җиңүчеләре һәм призлы урын алган районнар акчалы бүләккә ия булды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.